бабай, син бит безнең бер генә, нурлы йөзле шат күңеле, Илшан бабай, син генә. Чәчләремнән сыйпап уята, назлы караш белән иркәли, елаганда кочып юата, борчуымны күрә үтәли. Иң кадерле кеше, фәрештәм минем, бәхетле бул, озак яшә, әнием. Иң кадерле кеше, фәрештәм минем, бәхетле бул, озак яшә, әнием. Җавап таба бөтен сорауга, бар нәрсәне каян беләдер, бөтен эшкә җитез өлгерә, зарлануны белми көләгел. Иң кадерле кеше, фәрештәм минем,
портретына карап, булмадымы диеп куркыныч. Җавабы бер карый миңа каман, карашлары кыю һәм тыныч. Бу портретта минем герой бабам, хәрби кием кигән ул горур. Әйтүрендә югарыдан карап, безгә карап һәр чак утырыр. Җиңү көне иртә белән торып, килеп басам портрет каршына.